Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы дөньялыкларыбызда иман байлыгы, тәүфыйк хидаятләрен һәм дә кийге дөнья бәхете һәм дәрәҗәсен насыйп итә күрсен. Кылган гыйбадәтләребезне Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен, белеп-белми кылган, ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны гафу кылсын. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шу җомга көннәребезне мөбарәк кылып, нинди изге теләкләр, мурад, максатлар белән килгән булсак шушы мәчетләргә, шуларга ирешергә насыйплар әйләсен. Безнең инде иншаллаһ бүген сөйләп китәсе сүзебез булыр, Алла бирса, ниятләр турында. Ягъни ниятнең әһәмияте турында. Дәрсен әйткәндә, мөхтәрәм кардәшләр, без бу хәзер яшибез ничек дип әйтергә, тышкы сыйфат дөньясында. Ягъни хәзерге вакытта тышкы яктан әйбергә күбрәк игътибар бирелә, әйбернең мәгънәсенә караганда. Матур исем булсын, матур ис-кыяфәтең булсын, шулай бит матур фатирың булсын, матур урамнар булсын һәм башкасы булсын, ләкин эчкә кереп карасаң, эчтә чисталык юк, матурлык юк. Ягъни эшләнгән эшләрнең ниятләре икенче. Яхшы эшләр эшләнсә дә, ниятләр бик үк яхшыдан түгел. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә беренче булып тәмугка керткән 3 кеше бар. Коръән хафиз, Аллаһ юлында шаһид булган кеше, сугышта, һәм Аллаһы Тәгалә юлында садака биргән кеше. Бай кеше садака бирә, бик күп садака бирә, көн-төн. Беренче булып тәмугка шулар керәләр. Ни өчен дип сорагач, Аллаһ Тәгалә алардан сорый. Коръән ятлаучы кешедән син ник Коръән ятладың дигәч, ул әйтә, синең динеңне таратыр өчен ди. Юкты син ялганчы ди. Сине галим дип әйтсеннәр өчен, хафиз дип әйтсеннәр өчен ятладың син ди, мактаныр өчен ди. Сорыйлар Аллаһ юлында халак булган кешедән, шаһиттән. Син ни өчен шаһид булдың дигәч, синең юлыңда динеңне таратыр өчен, динеңне яклар өчен ди, ялганчы ди. Сине кыю кеше дип, батыр дип әйтсеннәр өчен син шаһид булдың ди. Байдан сорыйлар, син ни өчен садака тараттың дигәч, ул әйтә, факирләргә ярдәм итәр өчен, синең ризалыгыңны алыр өчен ди. Ялганчы диләр. Сине юмарт дип әйтсеннәр өчен эшләдең моны. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, тышкы яктан бик яхшы һәм изге булып күренгән кешеләр беренчеләрдән булып тәмугка керәләр ди. Шуның өчен безгә, һәрберебезгә дә эшләгән эшләребезнең ниятенә карарга кирәк. Безнең ниятләребез нинди? Нинди ният белән без аларны эшлибез? Изге ниятме ул? Яхшы ниятме ул? Аллаһ ризалыгы өченме ул? Әллә башка бер дөньяви ниятләребез бармы икән безнең? Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге Instagram заманында изге эшләрнең кемнең нәрсә эшләгәнен дә күреп торабыз. Изге эшне генә түгел, нәрсә эчкәнен, качан туалетка йөргәнен дә беләбез кешенең. Берсе дә калмый шулай. Шуңа күрә хәзерге вакытта изге гамәлләрне юкка чыгарырга җиңелрәк, элеккегә караганда да. Әзрәк кенә шушы ниятләрен буталып китсә, шундук изге гамәлләр юкка чыга. Аның бер савабы да калмый. Менә шуның өчен дә ниятләрне гел яңартып торырга, ниятләр гел изге дә булырга тиеш. Кешенең йөрәге үзгәрмичә, аның кылган гамәленнән файда юк. Кеше эчми тартмый мәсәлән. Ләкин аңа савап булмаска мөмкин. Ни өчен? ЗОЖ, здоровый образ жизни. Аның өчен савап юк, ЗОЖ өчен савап юк. Эчмәсәң, тартмасаң, Аллаһ ризалыгы өчен савап бар. Шуңа күрә бездән сорыйлар, нишләп соң менә кеше бит эчми, тартмый, нишләп соң ул тәмугка керә? Ул бит яхшы кеше. Чөнки ул Аллаһ ризалыгы өчен эшләми моны. Сәламәт булыр өчен эшли. Аны мактасыннар өчен, яхшы булып күренер өчен эшли. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер менә шушы гамәлләрдә
ният белән бәйле. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Көн-төн Аллаһы Тәгаләгә дуга кылган кешеләрне кумагыз ди. Алар Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алырга телиләр ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, көн-төн дуга кылган кеше әле ул яхшы дигән сүз түгел. Юридуна вajha. Аллаһның ризалыгын алырга теләсә ул яхшы була. Көн-төн мәчеттә утырган кеше ул яхшы кеше дигән сүз түгел. Ләкин Аллаһ ризалыгы өчен утырса яхшы. Ә менә эше булмаган килеш утырса, барга урын юк аңа. Эше юк. Торырга урыны юк. Снимать итәргә квартирасы юк. Мәчеткә килеп утыра. Квартирасы барлыкка килгәч, эше барлыкка килгәч, мәчеттә юк ул кеше. Димәк, элек ул нәрсәгә утырган мәчеттә? Аллаһ ризалыгы өченме? Аллаһ йортында утырам дипме? Юк. Аның башка барыр урыны булмаган. Әгәр синең квартираң була торып та син мәчеткә килеп утырасың икән. Эшең булса да эштән соң мәчеткә кереп син гыйбадәт кыласың икән. Димәк, Аллаһның ризалыгы кирәк сиңа. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, буларның аермасы бик зур. Эшне булай гына эшләргә түгел, әле дөрес ният белән эшләргә кирәк икән. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Юрида ислаха юваффиқиллаху байнахума. Ир белән хатын әгәр дә кавышырга теләсәләр, мөнәсәбәтләрен төзәтергә теләсәләр, Аллаһы Тәгалә аларга тәүфиq бирә, аларны кавыштыра ди. Монда асыл мәгънә нәрсәдә? Әгәр теләсәләр. Теләмәсәләр, нинди генә психологка йөрсеннәр, нинди генә хәзрәтләрнең вәгазьләрен тыңласыннар, нинди генә галим, хикмәт иясе белән сөйләшсеннәр, файдасы булмаячак. Алар теләмиләр, теләкләре юк. Ягъни, нияттән тора бу очракта. Инде әйтәм бит, бер сөйләгәнем бар иде, Габделхак хәзрәт мәрхүм, уны җәннәттә булсын, казый булганда, аның янына дус малай килде, хатыны белән аерылырга. Хатын аерылырга тели, дус малайның айрасы килми. Ул ярата ул хатынны инде. Ә хатынның аерыласы килә. Алар кирделәр дә, сөйләштеләр дә, Габделхак хәзрәт буларны аерды. Бу дус малай чыкты да нервлана хәзер, психлана. Ул ди 2-5 минут бездән сорады да ди, аерды безне ди. Безгә ди 3 ай вакыт та бирмәде ди, янда ярты ел вакыт та бирмәде ди, җүләп сорашмады да ди. Аерды да чыгарды безне ди. Нишләп алай эшләде инде ул ди? Минем бит аерасым килми ди, яшисем килә минем ди. Шуңа мин кирип киттем казый янына. Әйтәм: хәзрәт, менә дус малай зарлана, тизгенә аерып җибәрде дип, нишләп аердыгыз? Әйтәм: шулай дигәч, сәбәбе нәрсәлә дигәч, нәрсә диде? Әгәр хатын кызың торасы килмәсә ди, аларга вакыт биреп файда юк ди. Торасы килми хатын кызның. Теләге юк аның. Син аңа вакыт бирмә, хәдис сөйлә, аят укы, әллә нәрсә генә сөйләп бетерсәң, аның файдасы вакытны сузу гына бу ди. Вакытны сузу гына. Бу сүзләрне мин аңладым еллар үткәч кенә. Ул вакытта минем өчен ул кабул итү булды фактны. Шулай дип әйтте. Ләкин әле мин аны аңлап бетермәдем бу сүзләрне. Аны хәзер аңлыйсың. Әгәр дә ир белән хатынның торасылары килсә, Аллаһы Тәгалә тәүфиq бирә, алар тора. Ләкин икесенең берсенең торасы килмәсә, яки икесенең дә торасы килмәсә, тәүфиq юк, тора алмыйлар алар. Аларны кичләп бәйләп салсаң да тора алмыйлар алар. Аларның икесен бер фатирга бикләп куйсаң, сугыша башлыйлар. Бәйләп салсаң, икесен дә шулай бит, сугышмасыннар дип нишлиләр? Бер-берсенә текерә башлыйлар. Бер-берсенә текерә башлыйлар, чөнки алар торасылары килми. Яки берсенең торасы килми, файда юк, тәүфиq юк. Шуңа күрә күп нәрсә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы мөнәсәбәтләрдә дә нияттән тора. Дуслар да шулай, дуслашасылар килсә, дуслашалар, теләкләре булса, булмаса юк.
Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям әйтә, Тәбүк сугышы вакытында бик күп мөселманнар Тәбүк сугышына катнаша алмыйлар, бара алмыйлар. Ни өчен? Акчалары булмый. Чөнки ул вакытта сугышка барган кеше үзен үзе хәстәрләргә тиеш була. Үзе корал табырга тиеш, үзе ат табырга тиеш, үзенә юлда ризык табырга тиеш ул, кием булырга тиеш. Аларның аяк күбесенең аяк киемнәре дә булмый бит әле җүнле. Анда бит барган вакытта аяк киеменә җыю баралар бит. Мәсәлән, Ахмад ибн Ханбал әйтә, рахимахуллаһ, минде белем алырга Ирактан Мәдинәгә җәяү йөри. Аяк киеме тузып бетеп, табан асты тузып бетә. Табан астындагы тиресе тузып бетә, җәяү барып. Чөнки күп җирсәң, хәзер аяк кием тузмый безнең, чөнки без җәяү йөрмибез. Аяк кием безнең хәзер алыштырмасак, модасы чыга дип. Безнең аяк киемнәр бик озакка җитә хәзер. Чөнки аяк кием басып торыр өчен генә бүгенге көндә. Автобуста басып торасың, машинада утырып торасың, шулай бит. Йөрер өчен түгел ул. Элек аяк кием йөрер өчен кирәк булган. Шуңа күрә аяк кием дә юк бит әле барырга. Байлар бөтен кешене тәэмин итеп бетерә алмаганнар. Кемне тәэмин иткәннәр? Мәсәлән, Госман ибн Гаффан радиллаһу анһу кебек байлар тәэмин итәргә тырышканнар, ләкин бөтен кешегә җитми бер аларның байлыгы. Шуңа күрә алар җылап калганнар сугышка бара алмаганга. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям әйтә: "Иннал бил Мәдинәти aqwaman ma sirtum masiran wa la qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum." Мәдинәдә калды мөселманнар ди, сезнең кардәшләрегез ди. Алар сезнең кебек юлларда йөрмәделәр, далаларны үтмәделәр, ләкин сезнең кебек савап алдылар ди. Сезнең белән бергә булдылар. Чөнки аларның теләкләре бик зур иде барырга, Аллаһ Тәгалә шул теләкләренә карата аларга, ниятләренә карата савабын язып куйды ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә теләк бик зур. Менә хәзер мәчетләр төзелә. Безнең бит күп кешенең акчасы юк мәчет төзергә, шулай бит. Ләкин теләгең зур булса, Аллаһ Тәгалә савабын яза. Пенсионерлар, мәсәлән, әбиләр җылый-җылый бәлки китеп баралардан мәчет яныннан. Эй, пенсиям җитсә, акчам булса, шушы мәчетне төзер идем дип. Аллаһ Тәгалә савабын яза. Ләкин бүгенге көндә бар аңгыралар, кеше акчасына төзелгән мәчетне дә нәрсәгә төзиләр инде моны диләр. Аңгыралар. Алардан бит акча сорамыйлар. Аларның ниятләре дә юк төзергә. Аларның ниятләре бар җимерергә. Акча сорап килгән кеше юк бит, җыеп йөрмиләр. Менә элек авылда хәзер дә шулай зиратны әйләндерәсе булса, бер кеше идән игә йөри акча җыеп. Кем күпме булдырала, әйдәгез бирегез инде зиратны кыймасын әйләндерергә алыйк инде дип. Менә шундый хәзер, гадәт бар. Булай гына йөрмәсәң, бирмиләр. Игә кирип сорасаң, бирергә мөмкиннәр. Ялып теге. Мәчеттә дә элек менә шулай бүрек җибәрәләр. Бер мәчеттә шулаймы? Шулай җибәрәләр рәттән-рәткә. Бүрек белән килгәч салмыйча булмый бит инде. Алай мәчеттән чыгып барганда саласыңмы, салмыйсыңмы, бер кеше күрми янда садака салганыңны синең. Салмасаң да була. Шуңа күрә алар бүрек җибәрәләр иде. Рәттән-рәткә җирсәң, кеше сала. Анда бит мәчет салар өчен синең иеңгә килеп йөрмиләр шакып. Зарплатыңнан алмыйлар. Салалар сиңа мәчетне. Мәчет була, яңа мәчет була. Әйтә кирәкми ул безгә, салмасыннар. Шундай аңгыралар бар, мөхтәрәм кардәшләр. Яхшы кеше акчасы булып та, булмыйча тиресерәге, акчасы булмаган килеш. Елап йөри, "Эх, ярдәм итә алмыйм бит" ди. Ярдәм итә алмыйм ди. Җылый, Аллаһ Тәгалә ниятенә күрә савабын язып куя. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шулай ук бер хадис әйтә. Теләк турында, ният турында әйтә. Әгәр дә берәр кеше берәр хатын кызга иләнсә ди, әзме, күпме мәхер билгеләнгән булса, ләкин аның бу мәхерне түләргә нияте булмаса бу ир кешенең ди. Һәм түләмичә үлеп китсә ди, Аллаһ Тәгалә каршына зиначы булып бара ди. Аллаһ Тәгалә каршына зиначы булып бара бу кеше. Мәсәлән, хатын кызны алдаларга бик җиңел. Утыралар мәчеткә монда. Ирләр әйтә, шуның кадәр мәхер бирәм ди. Әйтәм, качан бирәсең?
Әле акчам юк ди, бирәм ди. Соңрак. 1 елдан, 2 елдан, 10 елдан, 5 елдан. Ләкин бәлки ул кешенең нияте дә юктыр бирергә. Матур кыз, матур хатын-кыз, мәхер белән алдалаган, машина алам дигән, кайберләр квартиралар алып бирәбез диләр. Хәйричләр киләләр кай вакытта, квартира алып бирәбез ди. Үзләренең торырга урыннары юк, мәйтәм, син ничек алай вәгъдә итә аласың соң? Теге хатын ошаган, матур, әллә нәрсә вәгъдә итә. Кай вакытта әллә нәрсәләр вәгъдә иткәч инде күренеп тора, бирергә нияте юк икән аның. Булай уже 1 ел, 2 ел торган бит инде, җыклаган ул аның белән. Кияүдә булган хатын-кыз ул хәзер кая китсен инде ул? Баласы да булып куярга мөмкин шулай бит. Кая китсен инде ул? Менә шулай алдап өйләнгән ир кешеләр ди, алар Аллаһ Тәгалә каршына зиначы булып баралар, гөнаһлар. Сүзендә бар, сүзендә әйтә ул, мин ди түлим ди. Хәтта аның малыннан үлгәннән соң мәхер алып бирелсә дә хатынына, әгәр ул мәхерен түләмәгән булса, малыннан алып бирәләр аны. Барбер зиначы булып китә. Чөнки түләргә аның нияте юк иде. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә шундый ук сүзне бурычка акча алучы турында. Бурычка акча алган кешенең бурычны кайтарырга нияте булмаса, башта ук инде ул алган вакытта ук әйтә нәрсә ди? Ничего страшного ди. Китеп торырлар әле ди. Түләргә аның нияте юк. Аллаһы Тәгалә каршына ул карак булып бара ди. Әгәр дә үлеп китсә, шушы түләмичә бурычын, һәм әгәр дә аның малыннан алсалар да үлгәннән соң. Чөнки үлгәннән соң аның малыннан килеп сорый. Менә ул миңа тиеш иде ди. Шуңа күрә әле аның малын бүлгәнче үк квартирасын сатып, һәммә шулай бер нәрсәсен сатып кайтаралар бурычны. Ләкин ул барбер Аллаһ Тәгалә каршына карак булып бара. Ни өчен? Чөнки нияте юк иде аның кайтарырга. Кайтарсалар да аның малыннан. Кешенең каян белеп була? Кайтарырга нияте бар идеме, юк идеме аның? Каян белеп була? Икенче бер хәдистә әйтелә, әгәр кеше бурычка акча алып торса кайтарам дип, Аллаһы Тәгалә аңа кайтарырга булыша ди. Әгәр кеше җыри икән, мин сиңа бурычны кайтара алмыйм дип, демәк, аның кайтарырга нияте булмаган. Кайтарырга нияте булса, Аллаһ Тәгалә булыша кайтарырга аңа ди. Алдалап җыри ул сине. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, кызык нәрсәләр бар. Шуңа күрә дә нияттән күп нәрсә дә мөселман кешесе өчен. Мөселман кешесе нәрсә генә эшләсә дә ниятен кайгыртырга тиеш. Әле эшне эшләгәнче үк ниятен 2 тапкыр. Башта һәм ахырда. Эшнең башында да ният дөрес булырга тиеш, эшнең ахырында да ният дөрес булырга тиеш. Кай вакытта ихлас күңел белән хаҗга китәсең. Аллаһ ризалыгы өчен ди. Кайткачтын инде хаҗдан. Кешеләр сиңа нәрсә ди? О, хаҗи дәрәҗәле кеше, о, зур кеше тегеләй булай. Аннан соң син, ну да. Уже монда үсеп китә шулай бит йөрәктә. Мин хаҗи. Ният үзгәрә. Ният бетте, хаҗың бозыла. Башта әйбәт иде, дөрес иде. Киткән вакытта мискин булып киткән идең, шулай бит Аллаһ ризалыгы өчен ди. Кайтканда инде син хәзер дәрәҗәле кеше булып кайттың. Хаҗың бозыла. Шуңа күрә ниятне яңартырга кирәк, карарга кирәк. Эшнең башында да, эшнең ахырында да. Иншаллах, русчада сөйләп китәбез. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о намерении. Как важно иметь намерение. Мы знаем с вами хадис. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Иннамаль а'малу бинният». Дела оцениваются по намерениям. То есть человек, когда делает что-либо, другой человек оценивает его дела по делам. То есть вот он сделал, вот хорошо. Тебе начальник сказал выполнить работу. Ты выполнил. В конце дня отчет. Вот, все, я выполнил. Начальник на тебя смотрит и говорит: а с каким намерением и настроением ты делал эту работу? Он тебе так будет спрашивать? Ему без разницы.
ему без разницы, потому что главное, результат работы есть. А вот Аллах так не делает. То есть ты намаз прочитал. Встал, прочитал, тахарат взял даже ноги помыл. Не все сейчас ноги моют, знаете об этом, да? Даже ноги помыл. Но Аллах Тааля спрашивает, с каким намерением ты прочитал? Человек удивляется. Что значит? Я же прочитал. Какая разница? Какая разница, с каким намерением? Для Аллаха важно. Потому что важно, чтобы это намерение было только ради Него. Только для Него. Только для Его довольства. Больше ничто. Если есть такое намерение, значит, ага, все принято. Также, дорогие друзья, намерение помогает нам увеличить саваб в делах. Вот, например, двухрекатный намаз. Как можно улучшить двухрекатный намаз? Как можно улучшить? То есть, вот, например, ты, грубо говоря, сказал тахрим, такбир тахрим, Аллаху акбар, и вот встал вот. Вот как можно стоять еще лучше? Никак. То есть, вот это совершенствовать нельзя. Вот ты вот это все посунь, не вот это встал, все сюда смотришь, ага, все, ноги, все нормально, в сторону кибла, все. Как еще лучше можно сделать это? Никак. Можно сильнее схватить в руки вот так вот, чтобы побольше саваба был. Нет. Нужно прямее вот так вот стоять. Нет. Вот это вот движение в намазе ты совершеннее делать не можешь. Сажда как можно совершеннее делать? Вот ты сажда сделал, все. Надо лбом тереться о пол, чтобы еще больше контакт был лучше, да? Когда аккумулятора контакта нет, ты же трешь посильнее вот так вот, и появляется контакт. Здесь тоже лбом, когда трешь вот так вот о пол, контакт лучше становится, да? Нет. Вот эти движения лучше уже не сделаешь. Так как же тогда увеличивается саваб за намаз? Благодаря намерению. Намерение можно очищать бесконечно. Сердце. То есть ты ради Аллаха встаешь, все, Он перед тобой, вот это вот внутреннее твое состояние, шлифуешь, совершенствуешь, вот этим саваб увеличивается в намазе. А больше никак. Поэтому ният помогает нам улучшить наши дела. Поэтому если сейчас пришел бы сюда какой-нибудь сподвижник, сахаби, встал бы на намаз, он прочитал намаз так же, как и мы. Он других движений не будет делать. Но почему его намаз лучше, чем наш? Почему намаз пророка, саллаллаху алейхи, лучше, чем наш? Из-за чистоты сердца, из-за чистоты намерений. Дорогие друзья, все дела в этом мире делятся на 3 части. Есть таагат, подчинение Аллаху, это значит все хорошие дела. Есть марсият, это все плохие дела, грехи. Есть мубах, то есть разрешенные вещи. За них не будет ни саваба, ни греха. Это наши повседневные вещи, там хождение по магазинам, например. Зашел покушать, например, в кафе. Это же нигде не регламентировано, то есть нигде не сказано. В кафе зайдешь, там саваб будет, не зайдешь, грех будет, или наоборот. То есть эти вещи, они мубах, разрешены. Вышел в лес погулять, например, мубах. Березовый сок собираешь, например. Скоро, да, Аллах верса, березовый сок пойдет. Пойдем собирать. Это саваб. То есть это мубах. То есть саваба здесь за это не будет. Мубах просто разрешено. Поэтому вот есть 3 вида. Тагат, савабы, махсият, грехи есть. И есть мубах, разрешенные вещи. Что касается грехов, начнем с грехов. То какое бы у тебя намерение не было, грехи остаются грехами. То есть девушка подходит и говорит, давай сделаем зина. А ты говоришь, ну ладно, неудобно девочке отказать, да? То есть я не хочу грубияном показаться,
мусульманину не к лицу, да, и пойдет и делает зина. Он говорит: ой, отвратительный грех, но я вот, чтобы это показать, что мусульмане вежливые, я вот это сделал. И что это? Это будет грехом? Это будет грехом. Здесь какой бы нет у тебя не было, это грех. Сидит твой друг и на кого-то обиделся. Ты приходишь и говоришь ему: а это ты на него обиделся? А он конченый человек, он плохой, туда-сюда. То есть ты начинаешь про него гайбат говорить. Для чего? Чтобы поднять ему настроение. Ты говоришь: я его тоже не люблю, это плохой человек, давай, не расстраивайся. За это что, саваб будет? Намерение-то у тебя хорошее? Нет, это тоже будет грехом. То есть в грехе, какое бы у тебя намерение не было, это будет грех. Это то есть правило. А когда кто-то говорит, там, например, у меня было хорошее намерение, но ты сделал грех, побил человека. Это грех. С каким бы ты хорошим намерением его не побил, это грех. Что касается тагат, подчинения Аллаху. Вот саваб за хорошие дела зависит от намерения. Сами по себе дела, они вот дела одинаковые у всех. Например, какой-нибудь человек дает садака. Как можно дать садака хорошим образом? Чтобы никто не видел. Да? Чтобы никто не видел. Можно ли улучшать садака? Садака – это переход имущества от одного человека к другому. Безвозмездно. Его улучшить невозможно. Есть один способ какой-нибудь, да? Дальше улучшать невозможно. Но если у тебя намерение хорошее, и ты это намерение улучшаешь, тогда можно получать побольше саваба. Поэтому, когда ты добавляешь дополнительные какие-то намерения в дела, еще больше саваба получаешь. Без правильного намерения тагат, хорошие дела вообще не принимаются. Без хорошего намерения, без благого намерения. И поклонения отличаются между собой. Именно намерение. Чем отличается ураза месяца Раджаб от уразы месяца Рамазан? Только намерение. Потому что ураза одинаковые, что и в месяце Раджаб, что и в месяце Рамазан. Чем отличается двухрекатный ночной намаз, тахаджуд, от двухрекатного намаза утреннего? Ничем не отличается. Только намерение. Чем отличается 4 реката зухр намаза от 4 рекатов гаср намаза? Ничем, только намерение. То есть поклонения между собой делятся, именно разделяются намерением. И принимаются они по намерению. И совершенствуются эти поклонения тоже из-за намерений. Я вам приводил пример. Почему Абу Бакр, рады Аллаху анху, первым не здоровался с Умаром, рады Аллаху анху? Не здороваться – это сунна. За это, то есть, если ты не поздороваешься с человеком, за это греха не будет. Но почему он первым не здоровался? К сунне не стремился, например. А потому что, когда Умар, рады Аллаху анху, обиделся уже в конце концов, говорит, он постоянно ждет, пока я поздороваюсь. Пошел, пожаловался пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Что сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям? Спросил Абу Бакра: зачем, говорит, ты так делаешь? Почему первым не здороваешься? Он говорит: я хочу, чтобы он дал первым салям и получил саваб. Кто первым салям дает, то есть получает саваб. Ответ – это лишь ответ на салям. Он обязателен, но это ответ на салям. Кто первый дает, тот получает больше вознаграждения. То есть у него было намерение, он постоянно был в хорошем, благом намерении, Абу Бакр, рады Аллаху анху. И поэтому, чтобы он не делал даже какой-нибудь маленький, какой-нибудь хороший поступок, он все равно перед Аллахом был большим. Например,
сидение в мечети. Когда ты пришел и в мечети сидишь. Как можно улучшить, побольше саваба получить от того, что ты сидишь в мечети? Ты же просто сидишь. Может, ты погреться зашел, Аллаху а'лям, никто не знает. Может, ты в туалет зашел, например, есть такие. А иногда вот реально едешь, и ты, уже в туалет хочешь, куда ты заходишь? Ну что, не секрет же, в мечеть заходишь, правильно? В торговый центр же не заходишь, там вот условий-то нет, в мечети есть условия. Как можно получить побольше саваба от того, что ты заходишь в мечеть? Первое, когда заходишь в мечеть, надо считать себя гостем Аллаха. Ты не зашел к кому-то, ты зашел к Аллаху в гости. У намерения должно быть такое. Второе, ждешь молитву. То есть ты можешь просто зайти сидеть, и время молитвы пришло, ты почитал. А можешь с намерением ждать молитву. То есть ты заходишь и говоришь, через 10 минут икинды я жду эту молитву. Ты не ждешь кого-то, или пока кафе откроется, ты говоришь, я намаз жду. Вот такое намерение. Уже тебе саваба больше будет. Третье. Заходя в мечеть, ты чувствуешь страх перед Аллахом, что ты у него в гостях. Ты должен вести себя правильно. Береги свой слух, зрение, руки, ноги от греха. Веди себя хорошо. Четвертое. Сидеть в мечети, намереваясь только довольства Аллаха и ахират, с намерением саваб получить в ахирате. Пятое. Поминать Аллаха, зикр делать и слушать вагаз или самому что-то вагаз рассказывать. Это потому что все равно ты сидишь, а можешь сидеть вот так вот. Шестое. Распространять знания. Ты можешь кому-то знания давать. Потому что вдруг ты вот видишь человека, который знает меньше тебя. Грубо говоря, поймал какого-нибудь ребенка в мечети за руки. Иди сюда. Давай я тебе кое-что расскажу. И рассказываешь ему. Историю какую-нибудь из жизни пророков, саллаллаху алейхи ва саллям. Они же, дети любят слушать истории же. Дети любят, они растут на историях, поэтому они любят мультики, сказки, фильмы. А ты можешь рассказывать истории из жизни пророков. Алейхим ассалям. Седьмое. Приобретать новых братьев. То есть зашел в мечеть, можешь просто сидеть, а можешь с кем-то познакомиться. Так получилось, завязался разговор, и все, у тебя уже новый друг появился. Восьмое. Стыдиться Аллаха и не грешить. То есть ты сидишь в мечети, но вот делаешь столько намерений, например, здесь перечислено 8 намерений, и ты получаешь за это саваб. Все больше и больше. Можешь сам придумать еще савабы, намерения другие какие-нибудь. Поэтому из-за намерения хорошие дела могут увеличиваться. Что касается мубах, коротко, разрешенные вещи. Мы сказали, гуляешь в лесу, заходишь в кафе там и так далее. Вот они тоже превращаются в поклонение, саваб, если намерение правильное. Каким образом? Ты заходишь в кафе поесть, чтобы у тебя были силы помогать кому-то, саваб делать, намазы побольше читать. То есть намерение ты такое взял. И за этот вот присест тебе будет саваб в кафе. Ложишься спать, можешь просто лечь перед телевизором и заснуть. А можешь ният взять. Я хочу отдохнуть, чтобы завтра побольше поклонений, побольше помощи, побольше силы, чтобы было другим помогать там и так далее. Вот любое дело разрешенное, ты ният правильно берешь, и все, за это тебе будет саваб. Идешь в магазин, например, по пути в мечеть. Берешь ният на мечеть, а не на магазин. В мечеть зашел, 2 раката почитал, дальше в магазин пошел. Вот за эту дорогу туда-обратно в магазин ты получаешь саваб. А можешь просто сходить в магазин без саваба. Вот такого рода, дорогие друзья, за обычные разрешенные вещи можно получить саваб. То есть можно играть в хорошем смысле этого слова. Хитрить в хорошем смысле этого слова. И за обыденные вещи получать савабы. За просто так. Это как получить зарплату за то, что ты и так делаешь. То есть ты пришел на работу,
А начальник тебе говорит: так, вот тебе пенсия, зарплата 40 тысяч. У нас средняя зарплата 40 тысяч сейчас, да? 40 тысяч вот у тебя зарплата. Вот за то, что ты сюда ходил, так сколько ты ходил? Час ты сидел в пробке, приходил, да, вот за каждый час еще по 1000 рублей я тебя накину. И за что? За то, что ты в дороге был. Приятно будет? Я думаю, что приятно. Час туда, час сюда, 2000 в день уже больше зарплаты получается. Получаешь. Поэтому за любое какое-нибудь дело, за которое ты и так делаешь уже, да, можно получить саваб, если ты берешь правильные намерения. Вот в чем смысл намерения, дорогие друзья. Поэтому за ним надо следить, обновлять. Иншаллах, и мир поменяется, если мы намерение поменяем. Мы много делаем добрых дел. И вокруг делается много добрых дел. Много социальных проектов. Но от того, что вот они делаются без хорошего, правильного намерения, бараката мы не видим. Все решает намерение. Нет.